Хөрмәтле дуслар, яңа еллар белән сезне. Сез кайда, мин авылда әнием янында. Мин авылда әле яңа ел каршыларга вакыт бар. Кунаклар көтәбез. Ә кунаклар көтәр алдыннан нәрсә эшлибез инде? Өстәл әзерлибез. Мин бәлеш пешерергә булдым. Кунаклар күп булачак, шуңа күрә бәрәңгене дә күп турадым, суган турадым, тоз, борыч әзерләдем. Менә бу минем әрчегән бәрәңгем. Монда суган һәм чамалап кына тоз салам. Эчлек әзерлим. Әлбәттә инде ит, ит әйбәт булырга тиеш, яңа суйган малдан. Күбесе инде казлар, үрдәкләр суя яңа ел өчен. Ә без инде яңа гына суйган малдан әзерләргә булдык. Әзерләнгән бәрәңге суганга менә кашык тулар тулмас тоз салам. Һәм күп иттереп борыч салырга кирәк. Һәм менә әзерләп куйдым ит. Майлы ит булсын. Ит майлы булса, бәлеш тәмле була. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Эчлекне бутыйм. Күрәсездер, мин бик матур иттереп яулык бәйләп куйдым, алъяпкыч киеп куйдым. Бу матур татар стилендәге алъяпкычларны миңа Казан сөлгесендә эшләүче кызлар бүләк итте. Менә авылга да алып кайттым әле, бәлеш пешерер өчен махсус кияргә. Димәк, мин бәлешнең эчлеген әзерләдем, алып куям. Таба майлыйбыз. Табаны майлап куеп, камыр әзерләгәнчә сыек май белән табаны майлыйм. Беләсездер инде, уңа хуҗабикәләргә әйтеп тә торасы түгел. Бәлешнең эче ябешмәсен өчен эшлибез. Кем ничек әзерли бит инде бәлешкә камырны. Ә мин менә холодильникта нәрсә кала, һәрберсен салам. Әйтик, менә кефир алып куябыз. Кефирны бит инде коймак пешергәндә дә кулланабыз. Ә мин кефирны бәлешнең камырын әзерләгәндә кулланам. Бик йомшак була. Әлбәттә инде йомырка, майонез салсаң шундый шәп була, сыек май һәм тоз. Менә шундый йомшак кына камыр инде мин аны әзерләп куйдым. Вакыт бар, чөнки әз генә вакыт калды яңа ел каршыларга. Менә шундый шәп камырым. Хәзер мин моны йомшак, йомшак булсын камырыгыз. Каты бәлеш каты камырны яратмый. Менә камырны инде булса бәлеш астына, ә бәлеш өстенә капкачына менә шундый түгәрәк кенә иттереп әзерләп куйдым камырларны һәм матур иттереп камыр җәябез. Ашыкмыйча гына әнә эшкә өйрәткәндә тиз-тиз эшлә, көтпә, көттермә дип әйтәдер, шуңа күрә мин инде токмачны да бик тиз кисәм, камырны да бик тиз басам. Карлар ява тын гына, күңелем сиңа ашкына, очып, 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 очып килер икән яннарыма. Карлар ява тын гына, күңелем сиңа ашкына, очып, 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 очып килер икән яннарыма. Менә камырым әзер. Табаны алабыз, табабыз инде майланган. Хәзер менә шушы бәлеш асты камырын таба астына җәябез. Бәлеш өстендәге камырны җәябез. Он алып, он иләнгән булырга тиеш, хуҗабикәләр. Кибетләрдән онны алгач иләргә онытмагыз. Куна такта, белмим кайсы якта ничек әйтәләр, менә бездә куна такта дип атала. Куна тактага куеп, камырны җәюебезне дәвам итәбез. Бусы инде бәлеш өстенә дигән камырыбыз. Хәзер эчлекне табага тутырабыз инде. Яңа елларда нәрсә әзерләдегез, нинди салатлар ясадыгыз? Комментарий формасында үзегезнең җавапларыгызны калдырсагыз, бик әйбәт булыр иде. Менә мин инде яңа елда күбрәк оливье салаты, винегрет ясыйм. Яңа ел бит инде оливьесыз булмый. Ә нинди кинолар карыйсыз? Ә минем иң яраткан фильмым Ирония судьбы, служебный роман. Ул бит инде безнең классик фильмнар. Авылда яңа ел каршылауның шуның хәтле теге сихри төсмерләре бар. Урамга чыгасың, менә бүген дә кар ява, буран, шундый рәхәт. Хәзер бәлешне куябыз да, өстәлне әзерлибез дә, чана шуарга китәчәкбез. Менә түгәрәк итеп, матур гына иттереп бәлешнең эслеген менә камырын җәеп куйдым. Хәзер инде камырны өскә җәйгәнче, иң беренче чиратта менә бәлешнең кырыйларын матур иттереп, аккуратно гына урысча әйткәндә өскә күтәреп береп куябыз. Матур гына иттереп өскә береп бардым. Менә шушындый формага килде. Ә хәзер инде бәлеш эслеген каплыйбыз. Менә безнең бәлеш эслеге камыры. Җайлап кына өскә куябыз һәм тоташтыра барабыз. Матур иттереп ашыкмыйча гына. Шулай тоташтырабыз. Тоташтырып беткәннән соң инде бөгә башлыйбыз. Хәзер инде менә тоташтырган камырның чит-читләрен матур иттереп бөгеп чыгабыз. Бәлеш пешеп өлгергәч, кем майлы бәлеш ярата, аның өчен инде кемдер шулпа сала, кемдер инде майны кайнатып май агыза, ак май. Менә мин монда беке куям, моның өчен бәлеш уртасын пычак алам да кисәм. Бәлеш өстендә уртада тишек хасил булды. Менә шунда мин алдан әзерләп куйган идем. Камырдан менә шушындый шар формасында камыр. Һәм менә шуны матур иттереп куям. Менә Яңа ел бәлеше шундыйрак булачак. Яңа ел бәлеше әзерләнеп бетте. Хәзер моны мин духовкага озатам. 2 сәгатькә, сәгать ярымга. Менә минем ачык. Хәзер моны духовка эченә куям. Духовка инде янып тора. Сәгать ярым көтәбез. Мин бу бәлешне Яңа ел алдыннан 31 декабрьдә ясадым. Менә бүген иске Яңа ел алдыннан куярга булдым. Кызыксынучылар өчен. Камыр өчен 1 пачка кефир, 1 йомырка, 2 кашык майонез, тоз, чеметем генә чәй содасы, 1 кашык үсемлек мае һәм кашык эчендә шикәр комы, он. Хөрмәтле язылучыларым, әгәр дә сез үзегез белгән рецептлар белән уртаклашсагыз, бик шәп булыр иде. 2022 ел барыбызга да бәхет һәм уңышлар алып килсен. Benim yürek,